Үз өендә өйрәп пешерә белмәгән, кеше өендә ботка пешергән. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында кулинар шоу Тәмле Краш һәм мин Булат Бәйрәмов сезгә хәерле көннәр теләп калам. Бүгенге кунакларыбыз үзләренә ышансаң, өйләрендә бик оста пешерәләр икән. Ә менә кунактан чык пешергәннәрен әлбәттә бүгенге тапшыруыбызда белербез дип уйлап калам. Һәм инде беренче кунагыбыз. Менә теге җырдагыча Ярчаллык каласыннан Казанга килә дә кайтып китә, килә дә кайтып китә. Ни өчен? Чөнки ул анда яши. Иҗат итә әлбәттә безнең эстрадабызда матур җырлар җырлый. Матур җырлары белән инде тамашачыны әсир иткән Гөлназ Сираева, каршы алыгыз, Гөлназ! Исәнме Булат? Исәнмез, исән, хәерле көннәр. Я Чаллы Казан арасы 200 чакрымга барасы ди. Килеп җиттемени? Әйе, килеп җиттем. Ярчаллы каласыннан. Менә шундый сезнең кухнягызга туры килә торган. Әнә. Әйе, туры килә, бар, бик матур, бик матур. Узырлары бу, я син әйтмәдең. Үзем теккән, үзем бәйләгән шиктән. Менә бу бияләйләр дип Булат, тиздән кыш җитә, кулларың туңмасын дип бирсәң, рәхмәт. Син кыш бабай булырсың бәлки бу. Бияләйләрен киеп. Уң куллы кыш бабай, ике уң куллы. Конфетлар. Конфетларны мин шундый яратам. Сладкаяшка. Рәхмәт, моның белән әле Алла бирсә, шей ишәрбез дип шанып калам. Яхшы. Син карый әлегә мондагы ризыкларны, мин икенче кунагыбыз белән таныштыра торам безнең тамашачыларыбызны. Монда инде хәзер әйтергә кирәк. Эфе калаһыннан дип әйтә, берсерәк булсак шулай бит. Сан әлбәттә бик күп җырлар аша, клиплар аша беләсез. Ләкин соңгы вакытта кадер югалды, менә ул югалган серләрен дә без әле шишәрбез дим әлегә. Таныш булыгыз, кемнәр белән әлбәттә кемнәр белән кабаттан инде. Лилияна Ирназарова, җырчы, әле мин беләм, син хәтта җырларда җиткәнсең, шулай бит? Әйе, сәлам. Автор башкаручы дип әйтгән. Сәлам Лилияна. Исән-сау килеп җиттегезме Эфе каласыннан? Аллага шөкер. Исәннәрмесез? Зәңгәр экраннар алдында инде тәмле көрәш тапшыруын яратып караучы тамашачыларыбыз. Не матурсыз дигән килгән, Син үзеңә килгәндә яшисеңме әллә? Әйе. Кара син аны, күренеп торам. Яхшы. Килде безгә конфет бияләй. Мин беләм инде Эфе каласында бияләйләр шикмиләр анда дискар иҗат итәләр. Без инде сезгә менә шундый үземнең инде дискымны тапшырам. Бу яңа дискымны чыккан. Беренче диск, инде икенче дискым менә хәзер туам, хәзер чыгам дип тора инде. Сездә барыгызда ишеткәнсездер бу дискны. Киләчәген инде тыңларсыз. Миндә әле ул юк иде. Әйе. Без инде синең теге бер 10 еллап танышмаган, әйме? Ләкин ул җырың әле бу альбом миндә юк иде. Бу безнең Мин идем исемле альбомым. Бу инде Башкортстаннан алып килгән кузгалактан пешергән варенье сезгә. Бик файдалы. Минем улым яратып ашый. Ат кузгалагыннан түгелдер бит. Кузгалактан. Кузгалактан. Монсы инде кабачковый икра, кабактан пешерелгән икра. Заморская дияр кинода инде үзем эшләгән кок. Бездә Башкортстанда кок диләр. Бездә әйтәләр шулай. Бездә бары хәтта теге шигырем, җиләк җидем кок кыйдым, әбиемә бүләккә дип. Карагаттан эшләнгән кок. Сезгә бүләк карагаттан. Нәрсә микән соң? Карагат. Карагат. Бездә инде Башкортстанда карагат диләр. Сездән Бездә кокны алмадан эшлиләр, белмим. Ну, карагат. Карлыганнан. Яисә карлыганнан, әйе, шулай бит. Карлыган шул. Шул карлыган. Смородинамы? Смородина. Карагат. Бездәге карлыган, аларда карагат икән. Яхшы, без булар белән тапшырдан соң бергәләшеп чәй эчәрбез. Ашарбыз, авыз итәрбез дип. Шанам бик зур рәхмәт. Бүләкләре күчтәнәчләре өчен инде кызлар башлара кирәктер дип уйлыйм мин. Күреп торасыз безнең стилдә тапшыруыбызның шарты буенча сезгә бирелә бер үк төрле монда ингредиентлар, азык-төлек дип әйтәбез инде, яшелчәләр, җиләк җимешләр кадырые, һәм ит, бавыр, нәрсә. Бүген менә чынлап бавыр дигәннән безнең әле моңарчы тапшырыбызда теге бавыр белән бер нәрсә әзерләгәнебез юк. Хәстәрләгән юк, бик тә бавыр ашыйсы килде минем. Әйдә бавыр бирик әле, мин әйтәм. Бавырдан бер нәрсә әмәләсеннәр. Бавыр, бәрәңге, ничек инде ул бәрәңгесез. Сездә Эфе каласында бәрәңге ничек дип әйтәләр? Бәрәңге. Potato. Бәрәңге икән аларда да. Кишер, суган, татлы борыч дибез инде, кемдер болгарский борыч, пирис дип әйтә алайбы. Кәбестә Хытайныкы. Һәм менә бу гранат, менә бу кызыл бер гранат, аның татарча исеме бар. Хәтта анар дип тә йөртәләр. Җайлы икән, анар дип дәшегез аңа, аның белән анар дип сөйләшегез. Яисә гранат дип. Ансы инде сезгә ничек җайлы. Әлбәттә петрушка, укроп. Булар инде тәмләткечләр бераз гына яшел үлән дип әйтәбез. Нәрсә әзерлисез, нәрсә хәстәрлисез? Кем башлый? Берегез әйтә. Үзенең ризыкларын, берне, икене минимум әзерләргә кирәк. Бу бер санын беренче ашманда,
Киндер тагын бер ризыкмы, яисә икенче аш, икенчесе булырга тиеш салат кебегрәк бер. Кем башлый? Кем әйтә? Әйдә, мин әйтәм. Әйдә Гөлназ, синнән башлый. Бауырны мин каймакта пешерәм. То есть русча әйткәндә печень сметана дип атала инде ул. Ул бик йомшак булып Әшмәтән килеп чыгарга тиеш. Карарбыз. Бу син духовкада аны Юк, монда әзерлисеңдә? өстәгенә әзерлибез. Табада. Табада. Яхшы аңлашылды. Салат исә инде ул мин аны үземчә сәламәтлек салаты дип атадым. Чөнки анда бернинди майонез да, бернинди чипсылар да, фәлән дигән шундай әйберләр юк. Рушта майда булмаячак. Юк, анда бары тик менә шундый сәламәт ризыклар алар. Менә яшелчәләр, кәбестә. Бәрәңге. Бер ингредиент булачак креветка. Бармы ул сездә? Креветка. Ну, Безнең күп суыткычыбыз кирәк бик тылсымлы. Кем нәрсә уйлый, ул шунда пәйда була. Без аны уйлап куйдык, ул пәйда була торсын, әле без соңрак карарбыз, яме? Ул теге креветка, аны Илсия Бәдретдинова су тараканы дигән. Син хәзергә нәрсәдер монда эшли башласаң була, эшли дип, эсе тагын карый торсаң була, Лилияны. Син инде бавырны әшмәтән эчендә, каймак эчендә пешерә алмыйсың. Юк, алмыйм. Миңа инде бауырдан тик торт пешерергә кала. Торт, ну мин беләм, торт әзерләр, бу теге кисәкләргә кисеп, иеп куялар, шулаймы? Әйе, шулай слойлап инде майонезлар. Майонез. Әгәр Гөлназныкында майонезлар булмаса, миндә майонезлар бар. Исеникән ашай чакман. Шулай. Торт һәм инде салат. Салат. Әйе, менә мин монда күреп торам, үзем өйдә яратып пешерәм. Минем тормыш иптәшем Азат та бик яратып ашый. Темпо дигән салат. Безнең инде яратып ашарга йөрибез, яраткан кафебыз бар. Шунда инде менә фирменное блюдо темпо салатын. Аңа нәрсәләр керәчәк? Кытай кәбестәсе була монда? Кытай кәбестәсе була, монда була болгарский перец, ләкин мин монда помидор күрмим. Әгәр Помидор кирәк булачак. Әйе. Помидорны табабыз безнең суыткычта ул Ярый. помидорлар. 5 кило Бальзамический соус. кирәк булачак. Әйе. Соуслар да бик күп. Ярый. Монда инде калганнары Кешеләр майлар бар, кызлар бар. Әйе. Барса бар, пычакларыгыз бар. Әйдәгез. Башлыйбызмы? Безнең вакытыбыз күп түгел. 1 сәгать вакыт бирелә сезгә. 1 сәгать эчендә сез нәрсәдер ашарлык ризык пешерергә тиеш буласыз. Яме, аннан соң ахырдан без әлбәттә. Съедобный эш. Әйе, без аны бергәләшеп авыз итәбез. Мин инде аш су өлкәсендә үзенә күрә бик зур белгеч буларак, карыйм да әйтәм, ашарлык түгел дип. Әлбәттә шаяртам, бергәләшеп карап, нәтиҗә ясарга тиеш булачак. Сөйләштек? Сөйләштек. Әзерләгез, кем нәрсәдән башлый? Шулай ук миңа сез инде мөрәҗәгать итә аласыз, мин сезгә ярдәмче булам, яме? Кем нәрсәдән башлый? Менә бу безнең комфоркабыз, һәм инде безнең кухнябыз дигән чик матур эшле кухнябыз. Бик матур, бик күркәм. Төсләре ничек? Төсләре. Үзем сайлам дип әйтер идем, сайламадым, конечно. Ну, мин әгәр сайлаган булсам, шундый ук төсләр сайлаган булыр иде. Һәм инде әлеге керәшебез дә, ярышыбыз да әлеге безнең кухняда узачак. Бу кухня белән безне центр мебели кибете тәэмин итә. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә, журналистлар урамы 56-нчы йортта. Инде Гөлназ кушарга да өйрәнгәнсең, игездә газмы, электр плитәсеме? Миндә газ, шуңа менә моның белән Газ. кыенрак булыр Син дип кабызманы куркам. бераз, Гөлназ. Я, кызлар, нәрсәдән башлыйсыз, нәрсә пешерәсез? Инде монда мин күрәм, итләрдә туралып Миңа куйган. иң беренче бәрәңгене пешерергә куярга кирәк кастрюля. Кәчтүрүл. Безнең шәһәрдә кәчтүрүл бар, мин аңа инде суына салып куйдым. Так. Әйдәгез, без аны пешерик менә монда. Тагын сиңа. миңа кирәк таба. Таба. Кыздырырга. Син димәк бавырны кыздырачаксың. Бауырны кыздырам. Әмма ләкин аның алдыннан миңа инде мясорубка аша шушы бауырны чыгарырга тагын бер савыт менә бу Савыт булачакмы сиңа тапсам. Мин инде үзем чыгарымындыр дип уйлыйм. Ул бавырны кинге безнең искиткеч яхшы ит тарткычыбыз бар. М-Видео компаниясыннан бөтен итендә бик тиз арада бик җитез чыгара әлеге ит тарткыч. Шунысын әйтеп узыйм. Әлеге безнең бөтен техника менә бу плитәләр, ит тарткыч, суыткыч. Монда бар әле безнең духовка дип әйтәбез инде ул кухня мише М-Видео кибетләр шелтәреннән. М-Видео Россиядәге һәм Европадагы электроника һәм йорт техникасы шелтәрләренең иң зурларының берсе. М-Видеода 20 меңнән артык товар исемлеге бар. Шелтәр эчендә 300-дән артык кибет Россиянең 140 шәһәрендә эшли. Так, ит тарткыч. Димәк, ит тарткычны кушып җибәрәбез. Һәм итләрне чыгара башлыйбыз. Так, Лилияна, синең ит кисәкләрең зуррак булган. Бераз гына. Синме? Барыбер мен аны чыгарырмын дип уйлыйм. Әгәр дә юк булмай.
Hozir kitsam. Liliana biraz sonra kesirga kerak. Ağzımni Bik tez qizlar, o'zingizni menda traditsion shunday so'rab beraman, demak kuxnyaga birinchi kirganingizni xatirlaysizmi? Narsa ishladingiz, onda kirib, narsa yondirdingiz, narsa kuydirdingiz. Ya, Liliana siz sizlar istam. Qachon necha yoshda bo'ldi bu? Men endi birinchi klassda o'qiganda ani bilan atayim ishdan qaytuvni osh pishirgan bo'ldim. Bir topqir. Ayy. Itin благополучно deb endi ruscha pishirib chiqardim. 20 minutda, Turtasini oldim. Ayy. Hozir endi ris solarga bo'ldim. Risni eng boshda endi bir piyola soldim. Bir krужка biznikicha aytganda soldimda qorayim. Hozir oz. Eskibek. Dog'im soldim. Men endi shu bir mana bunday kastrolga bir 6-7 krужка gina solganman. Normal, aybat solgansiz. Ati ya'ni osh qayta, Alloh oshatara kerak. U solg'achda o'tib tibinda ko'rinmay boshqa. Yetmasa men endi bilakayim deydi bir klass unutib qoldim uni. Mishka butqasi o'qimadim, endi sen kitobni o'qiysan qolgan shu. Butqa bo'lmadi endi. Unda menim что-то с чем-то на углях bo'ldi. Kiydi. Yondi, normal tamizlar chiqdi. Ish chiqdi. Sen ishlading, ati ya'ni qaytdi, oshlandi, shuning bilan bir 10 yilga men kuxnyaga kirmaslik bo'ldim. Shulay. Rahmat edi. Bulat menga da toba ber, пожалуйста. Yana toba beraman qizdirga. Tak, Gulnazning kuxnya bilan tanishuvini kerak uzgan. Gulnaz. O'sha bilasan, aytdimi? Sen necha tanishding kuxnya bilan? Sen tega kuxnya bilan aytar bitta. Sen deb indashasizmi, yoki kuxnyada siz debmi? Sen debmi? Ya? Sila. Liliana söyleyen istoriya menda da bo'ldi, shundayroq. Shuyrak bo'lgan. Lekin men pishirdim makaroni. Menda ko'proq solganman, u burta ekan, u ham toshir ekan, men toshimadi ul. Men uni ko'rdimda shunday kastrul to'ldim ekan, bu ko'p bitinni men o'zim shamolayim, anilar uxlatib pishirmaydilar. Men nishlatirga meni suqmasinlarga men skitrit etganman endi. Men oldimda buning yortisin uramga boqshaga yetib ko'mib qo'ydim pishir bilan. O'sib chiqdi manasi makaron. Ko'rmasinlarga o'ylamaydim, qo'ya toshlarga ekan buni. Shu tikka toshlasan ko'ralar bit endi ana shunda makaron. Aha, men aytam boqshaga chiqdimda, kurak bilan jirini bir ikki top qozib oldimda, shunda ko'mdim. Bilmadilar endi ana yo'q. Bilmadilar? Da. Mana bitaningiz sirlar shishlar yersin. Qizlar, men endi bilaman. Xotin qizlar alartiga kuxnyada pishirga yaratalar. Yaratmasalar da pishirga to'g'ri keladi. Hamma pishirgandan so'ng, o'shagandan so'ng, beri qo'noqlar kelgandan so'ng jurga yaratasizmi savat sabani? Yaratamiz. Men yaratam. Bilmayman, men yaratam. Pitsatlar kiyibmi? Yo'q. Ular bilan unda manikyur nega bitirmaysan endi? Bilmayman. Sening mashina bormi? Mashinam Texnika qo'llanasizmi? Mana bizlar kunlardan 3 kundan yana uyimizga ko'chamiz, Alloh bir salay. Shulay. Bular endi men yo'rg'a yaratmasam-da mendan bir kimda so'ramaydi. So'rab turmaylar kerak. Mendan boshqa bir kimda yo'qmi. Shulaymi? Ishlab beratmaysiz birozgina. Yo'q, aniq bitni bor aytganimcha mashina, tegisi, munsi. Bilasizmi, u mashinani kutib turgancha men uni o'zim tezgina yo'q tashlayman. Shulaymi? Mana bizning endi suv problemasi. Nega problema bor? O'zimizning yurtda shomba. Shomba narsa u? Suv yerga endi mana stok, Suv yeb ishlayog'ina. Siz qatras o'z yurtingiz bilanmi Fatima? Turamiz, Mana 3 kundan ko'chamiz. Shunda. Endi ishga ishlari bitdi. Kuxnyamiz qaytdi, shkaflarimiz qaytdi, mebel qaytdi. Kuxnya nima deb bo'lashaq? Kuxnya bejvoy. Oqsilroq, birozgina. Toqtadan ozgina endi oqroq. O'zim sayladim endi. O'zim sayladim. Kuxnya necha kvadrat metr? Mana idealda xotin qiz uchun kuxnya necha kvadrat metr bo'ladi? 25. Bek uzun ulu tugul. Bizda stalovoy biz, ayrim stalovoy bor. Stalovoy biz endi bizning zal bilan stalovoy birga. Studiya kerak endi. Studiya kerak, onda bir 30-40 kvadrat bordir. Subhanallah. Bir fatiha. No, bilnazga 25 kvadrat metrda bit Jite. 25 normal. Hatta evet, kuxnya. Ana tak. Bizning endi barangimiz bilan so'g'an hazır, alarını da ittarqichdan chiqaramiz. Bu bizning tort qashloy bit. Shulay. Tort bizda bo'lashaq bizning Bauer yanında bular barangi hamda so'g'an. Yaxshi. Liliana, sening baranging so'g'an ham Bauermida hozir. Aldagi etapni chiqarak, nasıl yaşaysın? Men endi yili
Суган Суган көресің қазір. кестім. Бұл суган инде біздің тортыбыздың начинкасында булачак. Так, ішінде аны қыздырға керек була ма? Кыздырырга суган янына қазір кишири бізде. Сізден 40 яша өтіп. Так, шунда қызашақ. Әйе. Аңлашылды. Яқшы, қыздар, мен де көрем мұнда. Бауырны- Сен бауыр әзірлесің, сен әйткен едің, мен бауыр ашамайым деп. Бұл нәрсе білем бейлі. Қара суғаныңыз көзге кете башлады. Жылайым қазір. Іште башамайсың сен бауырны. Бауыр ғана түгіл бит инде мен ғұммен ит ризықлары ашамын. Бүтінней. Чөнки мен вегетариан. Ләкин мен аларны пішірем. Ширем аша. Ашайм. Чөнки менің инде ирім самый настоящий мясоед. Ерің нормальный екен, Ерім нормальный. Ерің нормальный, біздің кебек екен. Yok, bu birgen nişe kildin sen, koyan kildin nişe yılı mı bu benim için biraz aşırış buldu. Aşırış mı? Yıl yarım. Men aşamayım de hazır. Bu özgermegen sen de navarot girisin şey. Tak, hem nerse bilen beyle, nişden kildin mi? Abdulay gana kilip bulmayı bit ama. Yoga bilen şıgıllana başladım, hem şundan şuna kırıp gittim. Ayı. Şulayrak mı? Ayı, şulayrak. Lotus pozisinde durup, men bugün it aşamayım, men bugün it aşamayım. Men bugün it Un aşamayım. birer, pожалуйста. Un bular. Mene hazır bavurunu ezrek tuzladık. Evet. Hem üstüne un sibip koyarız. Uzun kabıp da koramışa, nişik pişiresin sınanı Mene burası. şuna öğrendim. Buna bizim sponsor, bizim kurup durasın, buna bizim kalbasalar, qazılıqlar sen it aşıysın mısın? Ашайм. Bizden kişi. Benim инде әйтергә кирәк, әнием ит белән занимается дисәк тә була. Мясные короли, аларның итләре бар. İtler satalar mı ne? Әйе. Demek satalar iken bana bana da bizden general sponsorımız Başkırtstan'ın Oktyabrsk şehirinde urnaşkan Zolotoy Rok it kombinatı. Zolotoy Rok it kombinatı 20 türlü pişirilgen kalbasa. 13 türde sosiska hem sardelkalar, 9 türde koklagan kalbasalar hem türlü delikatesler yetiştirer. Әлеге bütün produktlarda ekologik чиста hem yukarı sıfatlı. Әйдә, ошап карый әле сезнең әйберләр пешкәнче. Мен инде сине сөйлим. Гөлназны сыйламыйм. Гөлназ үзенең яшелчәләрен ашасын. Без әлеге казылыклар белән тукланабыз. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Әйдә булай итеп. Әйдә, киттек. Без монда Гөлназ сине белән күрдек. Илья Назарның әле. Мин күрдем, Гөлназ күрмәгән икән. Кулында ниндер бер язма бар монда. Раз, күренәме? Назар. Назар дигән. Бу нәрсә бу, Бу инде мин Кем рөхсәт итте? Кемнән рөхсәт алды? рөхсәт итү турында бу инде бик интересный ситуация дип әйтергә кирәк. Кызыклы булган ахрысы. Бу инде минем улымның, кечкенә улымның исеме. Кичкенә дисең син теге. Ике Ике улың бармы әллә? Юк, бер генә. Улымның 2 яшь 6 ай безгә. Менә аның исемен инде язырга булдым. Ничектер белмим, Ничек? ошады. Хәзер бит инде тенденциялар, трендлар бар. Мин инде шуның белән китеп, бу инде китеп алган. Узакка түгел, бу 3 елга, аның инде 1 ел үтте. Мәңгелек түгел бу. Юк, Бу юк. үзенә үзе юкка чыгачакмы, яисә 3 елдан син барасың тагын. Юк, үзеннән үзе менә инде Азат дип язып куйган. тән алмашына һәм инде шуның белән аның слойлары инде чыгып бетә. Яхшы, алай гына. Вакытлыча гына. Назарның үзенә ашы инде. Назарның үзенә ашый, Азатка? тормыш иптәшемә бик тә ошамады. Бу инде Син аңа әйтмичә генә барган идең. әйтмичә генә барган, мин инде сюрприз булыр дигән идем. Хәзер ул сюрприз инде без балдаклар кимибез. Бу үч итеп сиңа. Миңа үч итеп, ләкин инде килешкән вакытта киябез, килешмәгән вакытта кимибез. Кунакка барганда киябез, без менә һой, шундый без балдакларны Бүген инде мин салдым. Кунактан айткачлар чуклап менә син Назар. Әйе. Кыза башлады безнең суганнар, кишерләр, инде Гөлназ да нәрсәдер монда бәрәңгез пешеп чыкты диярлек. Нәрсәләр булганы монда киләчәктә, киләсе минутларда белербез берничә мизгелдән. Хәзергә реклама. Тәмле крашыбыз дәвам итә. Һәм инде минем әлбәттә әзерләп куйган сорауларым да бар безнең җырчыларыбызга. Әлбәттә мин ашлы турында да сорыйм, бераз гына инде иҗат турында һәм иҗат турында булмаган сорауларым да бар. Безнең җырчыларыбыз арасында төрле имеш-мимешләр җыри. Имеш менә ул моның белән шөгыльләнә икән. Ул моны эшли икән, ул моны ачкан, моны япкан. Синең дә әйтәрлек җир белән бәйле булгандыр бизнеста кайнаша диләр. Ул бизнес woman Гөлназ дип. Гөлназ нәрсә бу? Ул җир белән генә түгел инде, гомумән күчемсез милек белән. Недвижимость. Недвижимость. Так. Ул инде Бу сезнең өндер оешмамы? Алмаз. Алмаз белән теге семейный бизнес дип әйтимме соң, икебез дә ул инде тирәнрәк шөгыльләнә. Күбрәк. Син вакыт булганда. Мин вакыт булганда. Ярдәм итеп, киңәш итеп, бу фатирлар, йортлар, җир монда бит истәкләр. Бу үзегез ачкан оешма, моны кызык өчен генә бар бер. Мәсәлән,
Гүлназ Сираевадан un суты. Гүлназ һәм Алмаз компаниясы. Үзегезнеке ясә кемгәдер яланып Юк эшләмисез. инде, юк. Үзебезнеке бу. Халык телендә риэлтор диләрме шуны? Әйе. Вай ничә бар? Табыш Кечкенә китерә. генә агентство инде үзебезнең, әйе. Табыш китерә инде. Соң инде Бу китермәсәң мәшәкатьле шөгыльләнмәсик. Яхшы син бит безнең теге автоледида машинада йөрисең син теге шаллы Казан арасы дип бездә. Бер үзеңә генә чыгып китәргә куркыныч түгелме кемдер? Юк. Машинада нәрсәдә булса җиртәсеңме теге? Бейсбол, Юк, бер баягы нәрсә юк. газовый баллончик, Юк. монтировка. Юк, бер нәрсә юк. Кит инде. Субханалла, Аллага шөкер күстәмәсен. Агайлар белән менә теге туктаткач бераз гына. Менә алар өчен йөртәм инде, алар Сезнең өчен минем махсус бер коробка дисклар җыри. Әйе, 2. 2. Берсендә DVD, берсендә CD. Сайлагыз кайсысы кирәк? Штраф кына чапимәгез. Бизнес дигәннән Лилияны беләм, сезнең дә бар гаилә бизнесы. Синең әйтеп менә кафе дидең, әмма үзегезнең нәрсә бар? Конкретрак, якынрак таныштырып кит инде безне. Ирең эшли, әниең, гаилә. Бу инде безнең шулай Гөлназыкыдай инде гаилә бизнесыбыз. Күбесенчә мин аның белән шөгыльләнәм, чөнки инде минем ирем страховой бизнес Иминият компаниясы? Әйе. Иминиятлау компаниясында үзенең компаниясы бар инде. Согласие исемле. Аныкы түгел. Ул шул компаниядә әйе директор булып эшли. Так. Минем инде менә шушы апельсин исемле безнең пиццерия, блинны. Үзегезнеке. Әйе, кафебыз бар. Уннан 11-гә хәтлем эшлибез, килегез. Шуңа синең иҗатка теге вакытың калмый. Ахырсы эшләп булып чам. Син көне буе анда буласың түгелме? Син инде менә күренмәдең дип миңа сораулар бирдең. Минем инде үземне бала белән вакыт уздырдым. Балага багышладым үзеңне. Багышладым үземне. Хәзер инде минем улым, Аллага шөкер, үзе кинә үзе ашый мәктәптә үзе йөри 2 яшьтә. Үзе бөтен нәрсәне аңлата. Шуңа инде без аны балалар бакчасына биреп, инде мин хәзер җир сәнгать белән дә шөгыльләнергә вакытым кала. Аңлашылды, хәзер җир сәнгатенә кергәнче, менә син ул кухняда, менә шул үзенең кафеда синең вазифаң нинди? Син анда кыймак пешереп торучымы, камыр басып торучымы, камыр өстенә шул әйберләрне куючымы? Нәрсә син анда? Син директорга килеп тикшерәсең, так. Аямында нишәп тузанмаган, иләҗимә, таусы җая. Мин инде әйе, мин директор вазифасын үтәсәм дә, ләкин инде мин менә эшчеләрем белән әйбәт мөнәсәбәттә булырга тырышам. Аларны аңлап, аларга булышып, кирәк булганда мин инде барный стойка алдында басып тора алам, әгәр инде алар өлгермәсә. Касса аппаратын беләсең инде? Әйе, ачылу безнең беренче көнендә пицца да пешердем. Әйе, безнең поварыбыз мине өйрәтеп торды, мин тиз генә пешердем, чөнки алар өлгермәделәр, кешебез бик күп булды, Аллага шөкер. Менә шулай. Уңышлар. Бар уңышлар һәм инде бер кайчан да сезнең кафедан дип әйтик, аш китмәсеннәр яны. Ашап, тукланып, тагын килердәй булсыннар менә шулай. Амин, шулай булсын. Кафега кергәндә аш булсыннар, Юк, кергәндә әлбәттә. Анда кафега ачылмасаң кирмисең инде. Бик аш булсыннар. Ачылмыйсың, кергәч рәхәтләнеп. Ну, бу безнең кайсы шәһәрдә? Эфе каласындамы? Юк, бу инде Дүртөйле үзебезнең шәһәребездә. Син Дүртөйле кызы? Әйе, шәһәремдә. Дүртөйле шәһәрендә. Нә килегез. Димәк, җырчыларыбыз, артистлар кемнәр хәзер кадый безне диге күрәләр. Әгәр дә без ул якларга барсак, белгән булсак, әле күптән барып кайткан. Кергән булыр я. Йортыбыз бар, Алла берсә барыгызны да кунакка чакырачакбыз. Пиццерия да шунда йортларында урнашкан. Подвалда. Анда бильярд та бар ди сразу. Юк, чердакта. Шырмада. Каймак кирәк. Каймак. Сметана. Әйбәт каймак кирәкме? Әйбәт. Әйдә әйбәт алабыз. Син хыяллан да барасың, каймак шунда булачак. Мен теге суыткычка барам, безнең суыткычыбыз. Менә сиңа каймак, менә сиңа син сыраган креветкалар. Аларны шеләсен кайнатасыңдыр дип уйлыйм. Мен сиңа нәрсә кирәк иде, Лилияны? Миңа йомырка булса бик әйбәт булыр иде. Ничәү кирәк? Миңа 4. Шулай, хатын кызга әйтәсең, уйлый башлый, ничәү кирәк икәнсең миңа? Шунсына бәхетле булыр өчен дип. Так, 4 менә сиңа. Ничек кыздыра? Нормально, бу миңа ашый. Бу беләсең, бу куркынычсыз менә мин беләсеңме, гомумән газ плитәсеннән җиттер курккан бераз гына. Электродакка электр инде, һәм гомумән безнең әлеге техникабыз, диме? Духовкада бик шәп пешерә торган духовка. Монда безнең суыткычта, ит тарткычта, соксыга торганда, блендерларда. Булар барысы да видео кибетләр шилтәреннән. Так. Күбрәк са. Юк, Аны күбрәк сәсмәсәннән соң. Сәтмәбез менә. Миңа чәнечке кирәк була. Так. Чәнечке белән
Кадигене Дуслар, үзебезгә. мында бик кызыклы масса булды хәзер, мында мына. Үземдә в шоке. Бауыр, Звезда в шоке. бауыр, суган, бәрәңге, 4 күкәй, йомырка дибез тавык йомыркасы. Туз, Так, туз, сода һәм кон. кон. Бу үзенә күрә берниндер масса булды хәзер. Бу массаны без булгатабыз да. Аңлавымча соңыннан кыздырачакбыз. Кыздырачакбыз, әйе. Гөлназның бауырлары, Гөлназ бауырлары, куркынычрак яңгыр. Яңгыр. Гөлназ пешергән бауыр, ул әшмәтән эчендә. Әшмәтәнне каймакның исенә салдың. Җиттеме, тагын кирәкме? Җитте. Җитеп торамы? Бәлки аны тик турыргадыр бөтенләй. Сәмәрәк. Җитте. Шунысы гына кызганыч, Гөлназ аны үзе ашап карамаячак. Мин салат ашыячакмын. Салатмы? Яхшы. Салат пешеп чыгачак, бик тиздән кызлар. Тагын менә иҗат дидең, син неме иҗатка хәзер инде вакыт күбрәк кала дисең. Ниләр белән шөгыльләнәсең соң вакытта? Мин беләм син теге 2 клипны беләм бугай мин сине. Берәү була. Берәү генәме ни? Берәү генә. Мин әле артыграк тамакта җибәрәм. Мин идем җырына янсын беләм. Хәзер инде Кыш көне җиңне төшерелгән сызганып, җиңне сызганып. Хәтта безнең уйларыбыз бар шушы мин идем җырына яңадан яңа клип төшереп. Кирәк түгел инде яңасына языгыз. Возрождение. Һәм инде мин Бәлкем дәвамы булыр. Дәвамы. Мин җыр булып сиңа кайтырмын. Җырына тагы да шулай кайтып инде клип яздырасыбыз килә. Ә менә көннәрдән бер көнне инде Тобадан исе булып пешеп төшүче клипым Кил иркәм яныма җырына язылган. Бу җырны инде миңа Алмаз һәм Айдар Юнусовлар яздылар. Башкортстанның иҗаттәләр, игезәк бик акыллы егетләр. Игезәкләр. Игезәкләр, гармонда икесе дә уйныйлар, бик матур. Яза берсе шигырь заибат бит, Шуңа файдаланып сезгә күп сәлам. Һәм инде ул клипны без TMTV телеканалында күреп калырбыз дип ышанабыз. Беренчеләрдән булып. Тиздән. Гөлназ, син дә безнең белән күптән әле гастрольләрдә булып кайттың. Татарстан сәләмле концерт белән шулай бит. О, концертлардан тыш менә инде гел анда фатирда сатмыйсыңдыр, гел җирдә сатмыйсыңдыр. Җырларда яздыргалыйм. Җырлар, яңа клиплар күрәбезме синдер, яңа образда. Альбом чыкты бит инде минем хәзер 3нче альбомым өстендә эшлим. Эш бара. Ансыда озак тормам, чыгарырмын инде Алла берсәм. Индирәк берәр без белмәгән темага җыр бармы? Инде менә язылган, иҗат ителгән, син курыкмыйча әйтә аласың ул турыда. Андай сез белмәгән тема юк торады. Әйдә без белгән темага берәр җыр алсак. Безнең монда магнитофон юк, күрәсез, дисклар бар, дискны уйнатмыйбыз. Берәр нинди җыр мәтәк күпне әзерләгәндә бит инде нәрсәдер мыгырдап йөрисең, кайбер тамырлап. Әйдә бәрәңгене. Бәрәңге турында җыр. Гөлназ Сираевадан да таркалык җыры бәрәңге. Түгә без син башта җырла. Әйдә, авыл гөлен җырла. Әйдә, авыл гөлен. Җырлыйм. Минем иң яраткан җырым. Авылдан гөл алып килдем, никтер үсеп китмәде. Һавасынмы яратмады, җиренме үз итмәде. Нигә сула саргая хәстәрләп торган килеш. Туфрагыннан йолкып алда, чәчәкләрен көт имеш. Гөлләрнең җаны юк диеп, я инде әйтеп кара. Кырыды шиңдә егылды, авыл ягына таба. Гөлләрнең җаны юк диеп, я инде әйтеп кара. Кырыды шиңдә егылды, авыл ягына таба. Ай, молодец, Фарин. Так, Гөлназның креветкалары өчен без монда кастрюльдә су куябыз. Хәзер аларны абызып җибәрәбез дә. Лилияндан сорыйсым килә, Кытай кәбестәсенә ябышкансың. Әйе. Нәрсә эшлисең? Ничек турыйсың? Моны турамыйбыз. Инде теге яхшы рестораннардагы шикелле кул белән генә җыртып, шулай итеп. Ал шулай эшләнергә тиеш. Витаминнары күбрәк саклана. Витаминнардан да буларак аның кыяфәте икенче, бөтенләй икенче. Матуррак була. Матуррак була, әйе. Творческий беспорядок була инде бу. Иҗади якын киләсез. Әйе. Так, син монда инде безнең әзер бауыр әзер. Инде монда хәзер безнең бәрәңге буламыгы да әзер булып чыкты.
Қала сенің бірден бір салат Салат пішіресің. жасармын. Солай бет? Салат жасың қала. А сенің қала? Менің Сенің қазір қимақтарны бауырны қыздырасың қала бауырны қыздыра. Біз қалды. мұнда қыздырып деп шығарып қаламыз. Салат әзірлене башлады. Әгер де соғытлар керек болса сұрағыз. Әлеге күз яуын алырлық матур шәп кухня белән безне тәэмин иткән Центр мебель кибетне зур рәхмәт безне белдерәбез. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта. Сез дә рәхим итегез. Я. Бу безнең кайны башлады. Креветкага деген. Креветкаларын айдагыз. Без инде бәрик монда. Мин беләм синең җырчы булуыңда зур роль уйнаган, тәргеш булганмы? Синең угыман әнигенең теләге булган. Айе. Бу турыда син мин бәлкем сезләргә дә яратмыйсың, ләкин мин бараны сорыйм. Угыман ул сине җырчы буларак күрергә теләдеме? Ул аның тарихы ничегрәк әйтеп уз инде. Үзе бәләкәй чакта ул сәхнәдә биегән, җырлаган, ләкин инде ул юл буенча китмәгән. Ничектер аны Үзе үкенеп калган бераз гына. музыка мәктәбенә кирегә маташкан, ул аны алмаганнар никтер белмим. Менә шулай инде. Һәм инде мине ул 5 яшемнән кулымнан җитәкләп музыка мәктәбенә алып китте. Мине садиктан бирле музыка мәктәбенә йөрттеләр. Мәҗбүриләр. Ул вакытта мине үземнең терәктә дигәнләрсә булмагандыр 5 яшьтә инде. Хәтта инде теге балалар бакчасында булган чараларда мине җырлата иделәр үземдә генә. Шул вакытта 4-5 яшемнән. Беренче номерлы җырчы балалар бакчасында 4 яшьлек Гөлназ Сираева. Лилиана, Әйе. син анарга тотынгансың, ябышкансың Әйе. гранатка. Әйе. Бу салат өченме бу? Бу салат өчен, менә миңа минем нәнәем, картәтей белән нәнәй 40 ел. Нәнәй ул кемнәр белмәй, юк, мин аны менә бу сыңгы барганда. Дәвани. Нәнәй, Дәвани. Әби. Нәнәй картиней диләр. Менә алар инде 40 ел дәвамында Үзбәкстанда яшәгәннәр. Инде алар миңа менә шулай гранатны ничек яшәргә икәнен өйрәттеләр. Ләкин минем Менә монысын күргән юк иде, бу өстеннән алып, дүрткә бүлеп. Аның Кара әле син. менә бу әле бик җитлеге бетмәгән. Әгәр ул бик җитлеккән булса, менә шулай матур итеп аерыла. 4 якка. Әйе. Аңлашылды. Аны базарда да шулай аерып куялар, матур итеп, әйме? Бик җитлеккәнен. Так, безнең Всё, суын түксәк була. булдымы? Моны кайнатып ашарга кирәк. Әйе, кайнатып ашарга кирәк. Без Лилиананы җырлатмакчыйга, Лилиана җырламады менә, хәтта аны җырлатып. Нәрсә дә булса, барыбер соңгы вакытта бәлкем күңелеңдә җиткән бер җыр бардыр, бәлкем үзеңнең иҗатында менә, ай, бик тә миңа шул җыр ошый. Бүләк итим әле сезгә дип, әле тагын кайчан килерсең Эфи якларыннан. Я. Мин соңгы вакытта бик күп җырлар яздым. Үземнең репертуарымда үзем иҗат итеп башкарган җырым бар. Ләкин инде мин бүген аны җырламаска иде. Башкортстаннан алып килгән башкорт халык җырын җырласым килә. Мен аның исемен дә беләм. Гөлназирә. Юк, Элмәлек. Элмәлек бу инде төймә дигәнне аңлата. Элмәлек, әйе. Кул чапмыйсызмы? Юк, без гадәттә без җырлагач кул чабабыз. Тыймак нинди, Әйе. Хәзер инде сезгә башкарып күрсәтәм. Әйдә. Ахырдан кул чапмыйм, башта чапкач. Ярый. Авансым. Үткән гомер кайдарда без тойманык. Аппак миккән, йомшак миккән янәемдең кулдары, салават күперек вә күнең йөргән юлдар. Ак сабата кыек, сабата башы кыек, хадылып киткән кара мыек нисе күбәрһен кыек. Сабата кыек, сабата башы кыек, хадылып киткән кара мыек.
ise küberhen kaya. Bari mine hatta şişekler de var bu şişekler. Periyanlar zor. Siyah şişek de tabıldı bir tane. Onu şişek biletkenler yapıydı. Yok birinci tapkır. Bütün nerse birinci tapkır. Ulan deyip. Min gimnastiğe de böyle gitesiyim lakin senin şişeklerden indi turalgan diye. Şu an göre sin şişeksiz kaldım kafayı diyemem. Sana sosiska kalbasa sardelykalarına kaldım. Lakin sin vegetarianka bulgaç. Onlar da bizge kala. Onlar da bizge kala. Biler şulay dostlar. Hemen de bizden gelen sponsorumuz Zolotoy Rock it kombinatına biz şiksiz zor rahmetlerimizni bildiremiz. Kızlar tamağız aşıp çalay aytdınız yeme. Barысы da sizin için. Dostlar bizning kirashimiz qizg'andan qizza hamma narsa bizning tezdan finish sızığı ko'rina boshlayacak bunda. Hozirgi Liliana qizdira boshlaydi o'zining o'zining bavurni betasi kelgan ya Allah saqlasin. Azirlangan mana bu bavur qiymoqlari bu tort ishinalar sloy bo'lar uchun. Qiymoqlar azirlik, qiymog'i men o'ylaganim bilaka qiymoqlar yasar deb. Yo'q. Qiymoqlari zo'rlangan shu mana buni qiymoqlar. Bu vaqtda Gulnaz Sirayeva o'zining krevetkalarini suv taraqinlarini chiqarta boshladi. Shular salat için. Salat için. Sen bit vegetarian desin, vegetarianlar aşamıyorlar. Mana mori produktlariga o'xshamaydi. Shular mi? Balıqlar da kiramanda. Biroz balıqlar shu. Minalla butunlay balıqlardan da bosh tortdim degan. Yo'q, hali umid bor ekan senda, umid bor ekan. Butunlay umid ekan. Hali umid bor, alaysa yaxshi. Endi bavuri bizga krevetkarim o'singga bo'lar. Mening so'rasam kelgan Lilianadan birgina so'rov, bu da bo'lsa sen men bilan tegimdan maktab ochgan deganlar edi. Shunday dunyoda bitinda emish-emishlar ko'p. Bolalar bilan ishlaydi, o'zining studiyasi, Jir teatri, Liliana Ernazarova ismidagi Jir teatri, unda bolalarni azirlaydi, ondan so'ng olib boralarni Tatariston, Rossiya konkurslarini, ondan so'ng Avropa, Amerika ham galaktika ora bo'lsin shulay. Festivallarda da chiqish yasaydi. Ayy, endi maktab ol. Ishlaymi ol? Ulgurasizmi sen anga? Allohga shukr 5 yoshdan olib endi 14 yoshga teklim bolalar bilan shug'ullanaman. Hozir endi bir partiya bolalarimni uzatdim, chunki ular endi maktablarini bitirib endi chiqib ketdilar. Ulkan gruppa bizning. Biz ular bilan endi mana Qozonda bir ko'p festivallarda qatnashdik, konkurslarda bo'ldik. 2-3 o'rinlarni yo'lladik. Ansambl bo'ldi endi bu bizning. Teatr studiya Liliana Ernazarova deb atadim endi. Bek talantlı bileki kichkina bolalarimiz bor. Bizning Durtili shaharida biz endi bu Durtil studiyamiz. Bek talantlı bolalar bor, anilar bor. Anilar anglaymi buluşamın onda. Mana endi anda bit albatta bu ish baribir endi chiqimlar talab etadi. Bunda kostyumlar, sahna Kostümlar bilan festivalga borasan albatta ularga kerak. Chiqimlarni kim qoplayadi? Yayinlar sponsorlik etadi. Ayrim sponsorlar topasiz. Bir so'zsiz anglab, endi Allohga shukr munosabatlarimiz ebat anglaylar. Sponsor bulamiz deylar bizlarda. Sponsor bulamiz deylar, oqshalarini berib turalar. Jirlab turg'izgina bolalarimizni qarshi. Mana o'z vaqtida mening o'zimning ani bilan aytayimda shunday bo'ldilar. Men hatto Italiyaga qatnam, konkurslarga bordim. Italiyada Roza Vetrov degan konkursda Grand Prix yo'lladim. Tatar xalq jurlari bilan. Ilmalik boshqarildi endi. Ilmalik boshqarildi albatta. Boshqirtsami, tatarchami? Boshqirtsa. Asayin yordam etdi endi. Mening atayim bilan anim Allohga shukr, menga endi yordam qo'lini har vaqtda suzib turalar. Haligi kunga qadar. Allohga shukr. Bulat, menga grapefruit kerak edi. Ayda bir qora tilimiz. Qosumli xadirlikda bormi? Grapefruit yoga bo'yicha hop, qalay. Simsilabim. Absin. Mana bitol grapefruit. Bu salatga shunday свежий notkalar ustiy. Sitrus. Yuqori notalar istab, свежий notalar. Soft deb aytamiz. Soft notalar bo'lsin yaxshi. Bu big vitamin salatga o'xshagan. Nindi vitaminlar kirib chiqqanin albatta jamoat biz sizning bilan endi bir necha mezgildan bilirmiz. Hozirga aytmaman. Qadrli do'stlar, shu ettirib tamli kirash bugungi chiqarilishi deb aytdik. Aning endi oxirina yaqinlashdi. Ham narsa bizning qizlarimiz, yulduzlarimiz azirladi o'zlarining yulduzli rizqlarin hamma narsa. Va big vitaminli salatlar kirib chiqdi bunda. Shulay bit. Albatta endi bavurdan azirlandi bir yoqda tort, bir yoqda ashmatan ishida tort shuyaqda azir bo'lib chiqdi. Hozir qizlar ovuz itarga kerakdir deb o'ylayman. Qaysi qizdan boshlaymiz? Gulnazdan boshlayman. Gulnaz bir qat u birinchilikda pishirib o'tirgan, chunki bizning tort biroz vaqtimizni oldi, chunki aning har bir testoy olib pishirga turib keldi. Gulnaz, sen o'zing bavur oshamsan. Ayy. Shunday. Men salat oshaman. Mana tarilka. Sen bizga shunda salat sol.
Biz bundan Lilian sen bilan ikki birga oshib сөйләштек. Менә сиңа бирдек. Әйе. Нас безгә әлегә салатрак үзенең фирменный салатларын кабып карыйк. Бисмилlah әйтеп. Әйе. Пешкәндер дип ышанып калабыз. 500 километр кайтасы бар. Ашап кал. Тәмле. Әйбәт. Зря үзең ашамыйсың. Шунда йомшак. Йомшакмы? Йомшак булырга Вообще нежный. Авызда эри торган. Әйе. Тәмле. Шәп. Гына шәп булган бу. Молодец. Так. Салатыңны сөйләп китәләр кыскача гына, тиз генә 2 сүз белән. Бу сәламәтлек салаты беләбез. Әйе. Сәламәтлек салаты. Креветка. Татлы борыш. Кытай кәбестәсе. Петрушка. Гранат. Гранат. Оливковый май. Һәм дә инде лимон согы белән Стена сиптем шарит. Ярты лимон. Ярты лимон. Бик җиңелчә. җиңелчә свежий салат шундый. Һәм грейпфрут булган Менә икән. грейпфрутны оныттык менә. Цитрусовые нотки. Ашый-ашый ябыгабыз булай булгач. Әйе. Бу инде Бу әлбәттә бик ябыгырга файдалы. теләүчеләр өчен чынлап та бик файдалы. Моны сутканың, тәүлекнең теләсә кайсы вакытында ашарга була, хәтта төнне дә. Төнге сәгать 12-дә сезнең әйе ашыйсыгыз килсә, бер кайчанда ашамагыз, ашагыз менә бу салатны. Бишкәчелегездән ну берәр сәгать әзерләйсез, сәгать 1дә Витаминнар бу яшыгыз. салатта. Шунда бик тәмле, Шуңа бик мин күп аны витаминлар. үзем сәламәтлек салаты дип атадым. Әйбәт. Һәм шундый җиңелчә Рәхмәт. салатлардан соң Күчәбез авыр тортка. Шаяртам әлбәттә. Ну, торт дигәндә чынлап та сиңа хәзер кирәк булыр пычак. бысак. Пычак белән кисәсең син безгә. Әйе. Үзеңнең әлеге тортыңны. Ох, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. бауыр торты. Әле исем табабыз маңа, чыган исеме? Уникальный. Йо, 4 иле торты. 4 иле игәннәр, чөнки өйле. Игәннәр 4 иле торты. Лилиана Ирназарова. Так. Син ашап каламысың, онытканмы, гафу итегез. Әйе. Мин салат. Син салатына Гөлназга салып бирәсең, миңа торт. Әйе. Гөлназ ашамый икән, ул Гөлназ эше. Мин бик хуплыйм, мин хөрмәт итәм. Әйе. Сезгә күбрәк Синең кала. кулинария өлкәсендә булган өстенлекләреңне менә салатны. Дуслар, Лилиана. Менә күрәсез, менә бу слой, әлеге торт. Моның арасында бар безнең кишер белән, кишер, суган белән кызып салдык, суган майонез кыздырдык. бераз гына еп. Һәм бер слой аркылы Чесноклы майонез. үзенә күрә бер соус дип әйтәбез аны. Өстендә сыр. Киттек. Бисмилlah. Тәмле. Бик нык йомшак, бик нык тәмле. Чынлап та, чөнки без башта бит инде ит тартыштан чыгарган идек. Шуңа күрә ул тагы да йомшаграк. Бәрәңге чыккан. туклыклы. Içinde бәрәңге бар. Бәрәңге бар анда. Йомыркасы бар. Ышанам. Диетический бәрәңге. Суган. Гөлназ, сиңа суган Инде- һәм менә бу салатның исеме булды. Темпа шлаб. Темпа салат. Монда инде безнең кызыл борыш. Ничек дидегез әле? Татлы борыш, әйе. Пекиннан кайткан кәбестәбез. Безнең яшел шәләребез, петрушка, һәм дә укроп, гранат җимеше, һәм инде үзенчәлекле соус. Монда инде безгә лимонны сыттык. Соусы бик Әйе. үзенчәлекле, тәмле. Лимонның Сиздерә согы, үзенчәлекле икән. шикәр, әз генә туз, оливка майы, һәм дә Юк, дөресен әйткәндә, Хәмдүнә салаты. шуның белән булды. Хәмдүнә Бик тәмле. апаны да искә алдык. Шулай. Әлбәттә. Ничек сезгә? Тәмле? Бик тәмле. Уксус сиздерә. Бальзамический. Әйе. Темпо икәнен. В темпеме. Кызлар, икегезгә дә мин сезнең куям. Икешәр бишле. Икешәр бишле, икесенә дә теге һәрберсе янында плюслары да әлбәттә бар. Бик яхшы, бик тәмле һәм инде файдалы салатлар әзерләгәнсез. Бауырны шулай бик йомшак итеп пешергәнсез. Сезнең тортларыгыз әйтеп бетергесез. Эпитетлар табып бетереп булмый, шуңа күрә инде мин бер нәрсә дә әйтмим. Сезнең үзегезгә дә зур рәхмәтләрне генә әйтәм. Вакыт табып килгәнегез өчен ерак араларны якын итеп, әлбәттә. Икебез дә Казанныкы Икебез дә түгел. Казанныкы түгел, Казанныкы түгел. Әлбәттә инде бик дә бер дә дөрес булмас, әгәр дә мин сезне бүләксез җибәрсәм. Шуңа күрә сез
уңган хуҗабикәләр буларак сезгә тагы да уңганрак булыр өчен менә шундый табалар бүләк итәбез. Рәхмәт. Дилназ. Ошаганы Рәхмәт сиңа, безгә Ямен. мондый табалар. Ошадың менә кыздырдыгыз бит. кыздырганда. Әйбәт. Репетиция булды. Булды. Әйе. Эшләп карадыгыз. Ну теге тимер кашык белән генә кирмәгез инде. Рәхмәт. Әйе. Бу инде безнең йортыбызга сездән бүләк. Менә Әйе. өегезгә күченүгез белән котлап теге өй туе белән котлап Рәхмәт. бүләк Азат кына Булаттан шат бүләк булыр итеп әйтәм микән? керәштә дип. Әгәр дә Азат тагын бер тапкыр сине менә мондый язуларга нәрсә әйтсә, Азат. Әйтерсең, бетте китте. Мәсәлән. Ну, әлбәттә инде матур тәмле дөресрәге тәмле Әйе, алла сыйлап, бирсә, алла пешереп бирсә. сыйлагыз үзегезнең сөйгән ярларыгыз, нәме? Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Рәхмәт. Әле Алла бирсә дип әйтеп калыйк әле. Киләчәктә әле бәлкем Килербез әле тагын. Әйе, чакырсак киләсезме? Киләбез. Киләбез, Бик Яхшы, ошады. Менә шундый Бик күңелле. күңелле югары ноталарда һәм тәмле ноталарда без саубуллашабыз. Сезнең белән карагыз тәмле креш тапшыруын һәр атна сайын, ә хәзергә исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.